الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Barça aləmlərin Rabbisi bolğan Allah Subhanahu ve Teala'ga hamdü sanalarımız, hər kürkə maqtavlı qulavlarımız bulsun. Barça aləmlərə rəhmət etib cibərilgən söyüklü Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu taala aleyhi və səlləm həzrətlərinə, əhl-i beytləri bilən sahabai kiramlarına, qiyamət gününə qədər alarga hər türlü izgilikdə yərgən bəndələrə də xayır dua səlamlarımız ümmətin deyən könüllərimizdən toxtavsız salavat-ı şərifələrimiz irişsin. Guahlıq, tanıqlıq, şəhadət itəm Allahdan başqa ilah yox, məbud bil haqq, haqlıq bilən ibadətkə zat yox, ul bir, ul bar, ul yalqız, anın şəriki, tengdaşı yox, həm şəhadət, guahlıq, tanıqlıq qılam, təhqiq, dürüstlükdə Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm ul Allah'ın kolu bəndəsi həm Rasulü Peyğəmbəri ikənligini. Ana yenidən də Rabbimiz Allah'ın xayır duası həm sələmi bulsun. İ Allah'ın qulları, bəndələri, əvvələn başdan üzümnə həm sizni təqvalıq bilən vəsiyyət qılamın. Təqva bulunuz, Allah'a itaat qılınız, buysanınız, dürüstlükdə Allah Teala üzünə təqvalıq qılıcılar bilən, həm ihsan izgilik etüçülər bilən birgədir. Həm mübarək kitabında ayta iman getirgan bəndələr, Allah Rabbigizga təqvalıq qılınız, çin təqvalıq qılı bilən, həm ülə күрмәгез musulman bulmayınca. Ali radıyallahu anhu ayta, "Ət-təqva hiyə xavfu minəl cəlil." Təqvalıq ul ulu bulgan Allahdan qorxu. Vel amelu bi tenzil Allah Teala indirgen narsa bilan Qur'on bilan amal qılu va rida bil qalil azga riza bulu va isti'dadu li yawmir rahil rihlat küçünü ölüm gününə hazırlanı. Bugün bizning Sayyidul Ayyam atna günlərinin xucası mübarək cuma günüdür. Zülhicca bizning birinci cuması 1438 hicri yıl. Allah Rabbul İzzə Hazretləri bu günlərini bütün ümmətimizə mübarək eyləsin. İki atın arasında bulğan günahlarımızga bu ibadətlər kəffərət bulsun. Qalblərimizi saflandırıb, nəfislərimizi paklab, ruhlarımızı tərbiyələb, həm qalblərimizin söyüklü Peyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm Hazretlərinin gözəl əxlaq sıfatları bilən zinətləb, bu ibadətlərinin sir hikmət nəticələrinə Allah Rabbul İzzə cümləmizni iriştirsin. Din mübində bulğan əziz qardaşlarım, məlum bulğanca bizning 22 avgusta akşam vakiti bilan quyosh batqach yangi ayimiz kirdi, yangi ayimiz başlandı. 23-ünde birinci günü buldu, o Zulhicce ayı. Ötken cuma günü biz Zulhicce ayının faziletleri hem 10 günün faziletleri hakkında sizge xutbalar söyleyen idik. Xutbamız şul məsələyə, şul 10 günün fəziləti haqqında bağışlanğan idi. Mənə indi bu xutbamız Qurban Bayrami haqqında, Qurban haqqında. İnşallah sentyabr ayının birində bizning bayramimiz bulur Eidul Kabir, büyük bayramimiz. Eidul Adha, Qurban Buğazlav bayrami, Qurban bayramı bulacaq. Allah Rabbul İzzə Hac surəsində buyura, Estaizu billah, və likulli ummetin cealna menseken liyezkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimetil an'am fe ilahukum ilahu vahid felehu aslimu ve beşşiril muhbitin. Sizdən ilik, sizdən əvvəl bulğan hər bir ümmətə biz qurban buğazlav bilən buyurduq. Qurban çalırğa qoşduq, əmir etdik. Sizgə birgən, nəsib etgən dörd tuyaqlı hayvanlarını Корбанга бугазлаган вакытта Бөек Аллаһ Раббыгызның исеме зикр кылынсын өчен, яд ителсен өчен, искә алынсын өчен, хәтерләнсен өчен. Фә иләһукум иләһу вахид. Һәм сезнең иләһегез, ибадәткә хаклы булган Раббыгыз бер, бердән бер. Фәләһу әслиму, алай булганда, сез анарга тәслимият күрсәтегез, буйсыныгыз, итаат кылыгыз. Ва бәшширил мухбитин. И хабибем, дустым Мухаммад алейхиссалам, түбәнчелек итүчеләрне син ахирәт йортының олуглыгы белән киңәндер. Менә дәвам итәр идек, ләкин бу темадан башка темага күчәбез. Һәр җома көнне әйтәбез, аңлаганга ишарәт, аңламаганга бишарәт. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнән риваять ителгән Ибн Умар радияллаһу анһума хәзрәтләреннән хадис шәриф Имам Табаранинең ике хадис җыентыгында ул бар. Ни әйтә пәйгамбәребез? Нәрсәгә безнең игътибарыбызны җәлеп итә шул мубарак сүзләрендә? Ул әйтә: "Каля Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям: "Иза дахала ахадукумул масҗид вал имаму алал минбари, фәлә салата ва ла калама хатта яфрагал имам". Сезнең берәүгез мәчеткә керсә, кергән вакытта имам минбар өстендә икән, бернинди дә намаз уку юк, бернинди сүз сөйләү юк, имам бушаганга кадәр. Хутбаны тыңлау ваҗиб, кардәшләрем, ваҗиб амәл. Тыңларга кирәк. Фәсау иля зикрилләһ. Бу Мубарак Җума сүрәсендә 11 аятта 62 сүрә шәриф. Аллаһ Тәгалә җуманы фарыз кылды безгә, иман әһелләренә. Аллага шөкер, иманнарыбыз бар. Менә шул хутбаны тыңлау да ул ваҗиб була. Керәбез, нинди намазлар соң без укыйбыз? Монда аят-и кәримәләр, монда сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифләре, монда илм, илме мәсьәләләр, шәръи мәсьәләләр. Әтәбез хаманы да бу наданлыкмы, кирелекме, ахмаклыкмы, я ахмаклык белән наданлык бергә кушылдымы? Керәбез икән Аллаһның йортына, уң аягыбыз белән керәбез, сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтәбез, Аллаһның исемен зикер әйтәбез, аннары хутба сөйләнә икән, утырыйк. Хутба вакытында нинди тагын намазлар укырга кирәк? Әйтәмен, тагын баскан укый. Бу нинди хәл? Бу әдәпсезлек була бит. Мәсҗиднең әдәбенә каршы хәрәкәтләр. Хөрмәтсезлек һәм итаатсезлек була. Тәрҗемә итәбез, бәлки телебезне аңламыйлар, ләкин Татарстанда татар теле, дәүләт теле, аңлау кирәк. Мең ел эчендә берәр сүз өйрәнсә иделәр, мең кәлимәгә ия булырлар иделәр. Бу җирләрдә яшәгән халыкка бу безнең тәнбиһебез. Расулуллах говорит, этот хадис приводит Ибн Умар, рады Аллаху анхума, да будет доволен Аллах им и Умаром ибн Хаттабом, повелителем правоверных, праведным, ведомым Аллахом халифом. Расулуллах говорит, «Иза дахаля ахадукумуль масджида, валь имаму аляль минбари, фаля салята, валя каляма, хатта риафрагаль имам». Если кто, бы, кто среди вас, кто либо среди вас, из вас зашел в мечеть, заходит в мечеть, и в это время имам находится на мимбаре, так пусть никакой намаз не читает и ничто не говорит, пока имам не освободится. Худбу во время салятуль джума, во время джума намаза слушать ваджиб. Очень много хадисов, слов асхабов есть этому посвящены. В том числе Умар ибн Хаттаб. Сахабы читали в мечети намаз, но когда он заходил и становился на мимбар, асхабуль кирам хазратлары как один прекращали молиться. Монда бу нәрсә юк, азиз кардәшләр. Төзәлиек, бу сүзләрне кабул итәргә кирәк. Ва ма атакуму расулю фахузуху, ва ма нахакум анху фантаху. Что принес вам посланник Аллаха, берите, а чего вас удерживает, от того отдаляйте. Сезгә Аллаһның Расуле нәрсә китерде, шуны кабул итегез, нәрсәдән тыйды, шунардан тыелыгыз. Менә мәгълүм булганча, мәҗбүри рәвештә бу мәсьәләләргә һәр җома көн сөйлибез. Һәр җома көн сөйлибез. Арымыбыз иншалла. Иманлы кеше кабул итәр. Фәзәккир фә иннә зикра тәнфәл муъминин. Аллаһ азза ва җәллә Зарият сүрәсендә әйтә. Син аларның исләренә төшер. Үгет нәсихат кыл. Иманы булган кеше кемнең калебендә файда китерер. Ты напоминаем, увещевай. Воистину увещевание напоминает, напоминание приносит пользу верующим. Если у нас иман есть, иншаллах, польза будет от этих слов. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләр, иншаллаһ, Зөлхиҗҗә аеның 10-ында, 11-ендә, 12-сендә без корбаннар бугазларбыз. Бу удхия, безнеңчә әйткәндә, корбанның нинди хикмәтләре бар? Хикмәт, мудрость. Ни өчен без аны бугазлыйбыз? Башка халыклар, мусульман булмаганы безгә шундый сорау белән килсә, ни өчен сез ул корбанны бугазлыйсыз, чаласыз? Сәбәбе нәрсәдә? Хикмәте нәрсәдән ибарәт? Иң беренче Аллаһ Тәгалә үзе кушты. Аллаһның әмере, Раббыбыз корбан бугазларга, илкеге китапларда бугазлау дип тәфсирләрдә языла иделәр. Бугазларга, чаларга үзе кушты. Һәм Коръән Кәримдә ачыктан-ачык аның боерыгы бар. Әстәгыйзу билла, фасалли ли раббика ванхар. Раббыңның ризалыгын өмет итеп, намаз укы. Намаз нинди? Аят намазы. Бу аяти кәримәдә аят намазы хакында сүз бара. Ванхар һәм корбан бугазла. Һәм корбан бугазла. Ягъни Бу Аллаһның әмере. Икенче аят-и кәримәдә Раббыбыз әйтә, Астагфиру билла, Кул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин ла шарика ла ва бизалика умирту ва ана аввалул муслимин. Әйт, әйт, хабибем, дөреслектә минем намазым, минем корбанлыгым, минем хаятым, тереклегем, өмерем, тормышым һәм дөньядан китүем, маматым, үлүем барча әләмнәрнең Раббысы, хуҗасы, тәрбиячесе булган Аллаһ субханаху ва тааля өчен генәдер. Мин бу эшләр белән боерылдым. Әмер, кушу, фәрман Аллаһ Тәгалә тарафыннан миңа булды. Һәм аның әмеренә буйсынучы әүвәлге мөселманнарыннан булдым. Димәк, корбан үтәү белән без Аллаһга якынаябыз. Аллаһга итаат кылу белән кеше Раббысына якын була. Аллаһ Тәгалә безгә якын, кариб, безнең дә үзенә якын булуыбызны тели. Ә ничек без якынаябыз? Аллаһның әмерен үтәп, ибадәт кылып, фарызларны үтәп, ваҗибларны үтәп, сөннәтләрне үтәп, без Аллаһга якынаябыз. Ә менә корбан ибадәте ул ваҗиб ибадәтләреннән санала. Икенче хикмәте, дин мобинда булган азиз кардәшләр, Аллаһга шөкер итәбез. Ва ин шакартум лазиданнакум. Әгәр дә сез минем ни'мәтләремә шөкер кыла торган булсагыз, шәкиринләр җөмләсеннән булсагыз, мин сезгә шул вакытны, шул чакны ни'мәтләремне заһирисе, батинисе булсын, дөньяви булсын, ухрави булсын, арттырырмын дип. Корбанны бугазлаганда Аллаһның нигъмәтләренә шөкер итәбез. Нәбатат, хайванат, флора, фауна, менә бу аләмләр этимири Аллаһ Тәгалә яратты. Мусаххар кылды, безгә буйсындырды. Коръәндә бар аятлар Аллаһ Тәгалә мусаххар кылды, безнең өчен файдалы, файдалы дип барлыкка китерде, безгә буйсындырды. Ирекле хәлдә файдаланабыз. Шул җөмләдән булса кирәк хайваннардан. Менә карагыз, ул хайваннарның өстендә йөкләр ташыйбыз, атланып йөрибез. Ул хайваннарның сөтләрен эчәбез, сөтләреннән әллә нинди ризыклар барлыкка килә, ашамлыклар барлыкка килә. Табии, естественный, җүле, искусственный түгел, порошоктан түгел. Һәм хайванны бугазлыйбыз, итен ашыйбыз. Итен ашагач, тәнебезгә көч-куәт керә. Һәм шулай ук тиресеннән киемнәр, шул җөмләдән булса, аяк киемен, менә натуральный, дермантин түгел, җоли искусственный түгел, табии. Менә шуны искә төшереп, Аллага шөкер итәбез, я Рабби, син шул хайваннарны безгә буйсындырдың, безнең өчен яраттың, сиңа шөкерләр булсын. Корбан кисү, бугазлауның бер хикмәте шуннан ибарәт. Тагын бер хикмәте, дин мобинда булган азиз кардәшләр, бәйрәм көннәрендә без корбан итен үзебез ашыйбыз, аиләләребезне ашатабыз, ру кардәшләребезгә, туганнарыбызга, күршеләребезгә һәдиятән бүләк буларак тәкъдим итәбез һәм мескен фәкыйрьләргә дә садака итеп ирештерәбез, тапшырабыз. Әстәгыйзу билла ва кулу минха ва атимул кания вал муътарра казалика сахарнаха лакум лааллакум ташкурун. Аллаһ ризалыгын өмет итеп, бугазланган корбаннарыгызның итләрен үзегез ашагыз һәм оялып һәм оялмыйча, оялып сораучы һәм Ягъни һәм сораучы, һәм оялып сорамаучы калган мохтаҗларга, мескен фәкыйрьләргә дә ашатыгыз. Шулай иттереп, без сезгә шул хайваннарны буйсындырдык. Шөкер итүегез өчен шаят шөкер кылырсыз. Ягъни бәйрәм көнендә аиләбезгә ризыкны киңәйтәбез. Үзебезнең генә өстәлләребез, табыннарыбыз әллә нинди төстә, тәмдә, сыйфатта, сурәттә булган ризыклар белән ташкан вакытта, Раббым Алла сакласын, безнең өммәтебездән бер мескен фәкыйрь бу бәйрәм көнендә тормышның кырыенда калудан. Чөнки сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә, Кулю ва дахиру ва тасаддаку Имам Бухари һәм Муслим муттафакун алейх. Икесе дә бу хадис шәриф сахих икәнлегендә иттифак булган имамайн, Имам Бухари хәзрәтләре һәм Муслим хәзрәтләренең рахмәтуллаһ алейхим, Аллаһның рахмәте булсын шул мубарак алимларыбызга. Ул алар риваять итәле, алар китапларында шул пәйгамбәребезнең сүзләрен язалар. Сөекле пәйгамбәребез ни әйтте? Корбан итен ашагыз, Корбан итеннән бүләк итеп бирегез һәм мескен фәкыйрьләргә садака итеп тапшырыгыз. Ягъни өчкә бүлү мөстәхаб на три части. Thuluth өчтән бер өлеше одна третья үз аиләбезгә. Икенче өлеше дусларыбызга, танышларыбызга, күршеләребезгә, байлар булса да һәдия биреп тапшырабыз. Тәһәдау тәһаббу сөекле пәйгамбәребез әйтә, бүләкләшегез, мәхәббәтегез артыр. Одаривайте друг друга подарками, возлюбите, то есть взаимную любовь. Ике тарафайн, ике яктан мукабәлә, кара-каршы мәхәббәт, сөю, ярату хисләре үләнә, уяна һәдия, бүләк, хибә сәбәпле. Һәм ватасаддаку, һәм мескен фәкыйрьләргә садака итеп бирегез. Иманлы икән, Аллаһның китабын онытмыйк. Бакара сүрәсенең әүвәлге аятларында Раббыбыз иманлы кешеләрне ничек тасвирлый, как описывают верующих людей, у кого есть иман в сердце, в начале сура Аль-Бакара, Аллах Азза ва Джалля. Карыйк, әстәгыйзу билля, ва мимма разакнахум юнфикун. Алар шундыйлар, они такие. Кайсылары инфак кылалар, которые жертвуют из того, чем их наделили. Без аларга инф, биргән нәрсәләрдән инфак кылалар, өлеш чыгаралар. Минеке дип түгел. Аллаһ миңа бирде икән, димәк, минем өстемдә мәсьүлият бар. Мескен, фәкыйрь, ятим, тол бичәләр, мохтаҗлар, гурбәттә булган кешеләргә карата минем өстемдә, димәк, мәсьүлият бар. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, "Мә амана би, мә амана би, мә амана би." Миңа иман китермәгән, миңа ышанмаган, өч тапкыр кабатлады. Не уверовал в меня, три раза повторил эти слова Расулуллах саллаллаху алейхи Мән я Расулаллах, сахабаларның исләре китте, аҗаеп булдыра, хайран калдылар. Кем соң сиңа иман китермәгән? Кто же не уверовал в себя, о посланник Аллаха? Не әйтте пәйгамбәребез? Менә шул сүзләрен алып Мизанның бер табагына куйык үлчәүнең, икенче үзебезнең шәхсиятебезне, свою личность, свой образ жизни куйык һәм җавап үз-үзебезгә кайтарыйк. Ни әйтте? Мән бата шаб'ан ва джаруху иля джанбихи джаюн ва хуа я'ламу. Кем тук булган халендә йокыга китте, хальбуки шул ук вакытта аның күршесе ач була торып та. Тот, кто лег спать сытым, а сосед в это время был голодным, и он знает об этом. Күрше өч төрле, три вида соседа есть. Беренче просто күрше, китап әһелеме, мөшрикме, яһудиме, насара күрше, хак бар, күрше хакы. Икенче, икенче төрле, һәм күрше, һәм иман әһеле, и сосед, и верующий. Күрше хакы, мусульман хакы бар. Өченче төрле күрше, кардәшебез, кан кардәшебез, это родственник, родственные отношения, силәту рахм. Һәм күрше, һәм мусульман, һәм кардәшебез. Шуның өчен бәйрәм көнендә Агнахум ани суали фи хазал яум пәйгамбәребез әйтә. Сез аларны, мескен фәкыйрьләрне бу бәйрәм көнендә сәилчелектән, келәнүдән, соранудан моңсыз кылыгыз. Вы избавьте их, то есть верующих, нуждающихся, от попрошайничества и в просьбы в эти праздничные дни. Алла сакласын, өммәтебездә шундыйлар булса, без үзебез сыйланып, рәхәтләнеп, тәмле ризыклар ашап, шул мескен фәкыйрьләрне оныта күрмәгез. Чөнки динебезгә ярдәм шуларга хезмәт итү бәрәкәтендә. Сахих хадис Имам Нәсәинең риваятендә сөекле пәйгамбәребезнең иснад достоверный ни әйтә? Иннама янсуруллаху хазихил умма бидаифихим бидаватихим ва ихлясихим ва салатихим. Пәйгамбәребез әйтә, дөреслектә Аллаһ Тәгалә бу өммәткә, хәзә дин, бу дингә бер риваятьтә ярдәм итә, мескен, зәгыйфьләрегез хакында, аларның дуалары, аларның ихласлары, аларның намазлары хакында. Воистину Аллах помогает этой религии благодаря слабым среди вас, благодаря ихней искренности, ихлас, ихним молитвам, дуа и намазам. Шуның өчен бәйрәм көннәрендә аларның да нафакалары бар. Аларга да бу көн бәйрәм көне булсын. Хикмәте шул. Тагын бер хикмәт Имамул мувахидин, Аллаһны берләүче ибадәттә бер һәм бар булганның имамы, юлбашчысы, җитәкчесе булган Халилур Рахман, Аллаһ Тәгаләнең дусты Ибрагим алейһиссәламнең сөннәтен ихя кылабыз. Возрождение, воскрешение, оживление сунны традиции лидера единобожия, приближенного раба Аллаха Ибрагима алейһиссәлам. 5000 ел, 5000 лет примерно, тәкърибән. Монардан элек Бабил исемле цивилизация, Бабилчә, город Вавилон, цивилизация вавилонская. Шунда бер бала дөньяга килде. Аның исеме Ибраһим иде. Коръәндә 14 сүрә Ибраһим исемендә килә. Шул мәмләкәт потпәрәсләр иде, идолопоклонники. Ул мәмләкәтнең падишасы, хөкемдары Намрут исемле кеше иде. Хәтта улюһият дәвасын кыла иде. Объявил себя Богом на земле Фир'авннан элек еще до фараона. Чөнки Муса алейхиссалам Ибрагим алейхиссаламнан соң килде. Ничек Фир'аун не әйтте? Ана раббукум а'ла, мин сезнең олы булган Раббыгыз. Я ваш Всевышний Господь. Претендовал на божественность. Хәтта бер пот бар иде, идол, на него похож. Атасы я үги атасы, или отец его, или же приемный отец, отчим, Азар исемле иде. Ул да потпәрәс иде, идолопоклонник. Аның өстенә потларны ясап, сәүдә итеп көн күрә иде. Он изготавливал эти идолы и продавал, и на это зарабатывал. Ибрагим алейхиссалам бала вакытыннан, бала чагыннан потларга ибадәт кылуны хуш күрми иде, сөйми иде. Ләкин мәҗбүр була иде шул потларны алып базарга чыгарырга. Ләкин товарын мактау, реклама була. Урынына аны яманлый иде һәм әйтә иде. Кемгә кирәк? Бер файдасы булмаган, зарар китермәгән, ишетми, күрми, сөйләми торган нәрсәләр бар. Кемнән аласы килә? Шул сүзләр белән халыкның батыл диндә булуын аңлата иде. Качан инде Аллаһ Тәгаләне пәйгамбәр итеп сайлады, Таухидка, иманга, исламга өнди башлады халыгын. Аллаһ Тәгалә анарга сахифәләр бирде, дал ему определенные свитки, сухуфи Ибрахима ва Муса, Муса һәм Ибраһим алейхиссәламның сахифәләре хакында Аллаһ Раббул Иззә Әгълә сүрәсендә әйтә. Дингә чакыра башлады. Халык башта әһәмият бирмәде аның сүзенә. Сүләр, сүләр, арып туктар. Ләкин Ибрагим алейхиссәлам иҗтиһад кылды, тырышты. Армынчы, тармынчы дингә чакырды. Бер көн шул мөшрикләрнең бәйрәмнәре булган вакытта шәһәр читенә чыгалар, шәһәр, шәһәр тарафына. Ул аларның потханәләре, помещение, где их идолы хранили, керә дә, бөтен потларны ваткалый, бары бер, бер потны калдыра, аның өстенә балтасын асып куя. Бу хәбәр таралу белән халык абдырый. Намруд ачуыннан ярылу шартлау дәрәҗәсенә ирешә. Бу ни хәл, бу кемнең эше булырга тиешле? После расследования нәтиҗәгә киләләр, к выводу. Ибрагимнан башка бу эшне эшләүче ул безнең потларыбызны җимерде. На ковер касырга дворецка чакыралар. Намрудның сараена допрос. Ибрагим, ни хәл, ни өчен бу эшләрне эшләдең? Ул әйтә, каян белием? Иләһ булган зат, то, что вы считаете божеством, белергә тиешле, бәлки шул зур потыгыз эшләмәде, может быть, этот большой ваш идол сотворил. Халык уйланды, есть над чем задумываться. Ләкин упрямость, инә, киреләнделәр, юк бар нәрсәне сөйләмә, башыбызны әйләндермә, беләсең бит, алар сөйли алмыйлар. Һәм ибрати алим, чтобы назидание уроком для всего государства царства Намрудова, булсын, тазиб кыйлмакчы булып, хочет преда, решил предать наказанию, но публичная казнь, через сжигание яндыру белән. Шунда ут ягалар, такой костер разожгли. Как огромная гора бер тау биеклегендә, птица высокого полета кош оча алмый өстеннән, яна көя. Аны ташлап булмый Ибрагим алейхиссәламны бу яндыра торган утка. Шуның өчен монҗаник ул булани катапультага утырталар. Тарихи киноларда, рәсемләрдә, иллюстрацияләрдә бу нәрсәне күреп була, музейларда да бар. Һәм Ибрагим алейһиссәламны утка ташлыйм дигәндә, килә анарга Җәбраил алейһиссәлам. Ибрагим, синең нинди булса теләгең бармы минем, минем, мин, минем, миңа? Ибрагим алейһиссәлам әйтә, син минем белән Аллаһ арасына керешмә. Һәм Ибрагим алейһиссәламны утка ташлаган вакытта соңгы сүзләре нинди булды? Хасби Аллаһ ва ни'мал вакил. Миңа Аллаһ җитә, ни күркәм вакил. Мне достаточно Аллаха. И какой он прекрасный вакиль. Вакиль кем? Кемгә тәвәккүл кылалар, таяналар, ышаналар. Тот, на кого уповают и надеются. Соңгы сүзләре шул булды. Утка эләккән вакытта Аллаһ Тәгалә могҗиза күрсәтә, чудо. Һәм ни әйтә? Утны бит Аллаһ Тәгалә яратты. Я нар, куни бардан ва саламан аля Ибрахим. И ут, Ибрагим алейхиссәламгә сәренлек һәм сәламәтлек бул. О огонь, будь миром и прохладой для Ибрагима. Гөлистанга цветник роз превращается. Сәламәт булып котыла Ибрагим алейхиссәлам. Аннан соң дин мобинда булган азиз кардәшләрем, Ибрагим алейхиссәламның кыйссасын сөйләсәк, вакытыбыз иншалла күп була, шуның белән туктатабыз. Ул аерым бер кыйсса, аның да аерым бер хикмәте. Шуны гына онытмыйк. Аллаһ Тәгалә әйтә, Сәламун аля Ибрагим. Ибрагим алейхиссәламгә сәлам булсын. 5000 ел үтте, Аллаһ Тәгалә Сәлам булсын шул кулыма дип әйтте. Намазда исемен зикер кылабыз. Аның нәселеннән сөекле пәйгамбәребез алейхиссәлам дөньяга килде. Бездән ни калыр, без бу дөньядан киткәч? Без китәбез, сез калабсыз. Шуны да уйлыйк, азиз кардәшләребез. Аллаһ Раббул Иззә килә торган бәйрәмнәребезне мубарак әйләсен. Идул Адха бәйрәменнән булган хикмәт, нәтиҗә серләренә ирештерсен. Дин дөньябызның төзеклегендә, киң ризыкта Аллаһ Тәгалә бу бәйрәмнәргә ирешеп, бу ибадәтләрне үтәп, Аллаһ Тәгаләгә кальбән ва рухан, җаныбыз белән, йөрәгебез белән, күңелебез белән тагын да якын булыйк, иншалла. Иншалла 1 сентябрьдә аят намазына бөтенегезне чакырабыз. Килегез, Аллаһның куллары, сөекле пәйгамбәребезнең өммәте булып, кардәшләр булып, ибадәтләрнең җимешләрен алыйк. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум. Шул сүземне әйтеп, Аллаһ Тәгаләдән үзем өчен, сезнең өчен ярлыкауны сорыймын.